Яшьләргә инде тәкъдимнәрем бар дип әйтәсем килә. Менә яшьләр, яшь семьялар татар булып бергә булсыннар. Ир белән хатын татар булып, үзләренең балаларын татарча тәрбияләп. Менә хәзер мин Мәрҗани мәчетенә йөрим. Анда Мәрҗани мәчетендә оештырылды бишек җыры. Менә шуңа күрә һәрбер татар гаиләсе үзләренең балаларын бишек җыры белән килеп җырлап үстерсәләр, үз балаларын татарча өйрәтүгә беренче адым дигән сүз. Шуңа күрә бишек җырын җырлап кына без үзебезнең балаларыбызның калипләренә сала алабыз, үзебезнең татар икәненә. Татар гаиләсе матур булып булсын, инде татар гаиләсе бергә яшәсен. Шул татарларга шул кирәк. Тел мәсьәләсе белән ата-ана үзе телен өйрәтсә балаларга үз телен, балалар татарча сөйләячәк. Ә менә безнең бит инде күбесе ата-ана, әнкәләребез бит инде үзләре русча сөйләгәнгә күрә безнең балалар татарча сөйләшмиләр. Иң беренче гаиләдән тора. Әгәр гаиләдә үз баласына татар телен бирә икән ата-ана, мәктәптә аны инде хуплап алалар. Шуңа күрә безнең бөтен нәрсә әти-әнидән тора. Әти-әни, дәвәни, дәвәтидән. Әгәр без семьябызда үз балаларыбызны, аныкларыбызны татар теле белән тәрбиялибез икән, безнең киләчәгебез бар. Без үзебез Тәтиш районында 16 авылда Аккалфак җитәкчеләре сайладык. Алар безнең үзебезнең Аккалфаклар инде үзләренең авылларында семьялар, балалар белән инде алып баралар Аккалфакны. Аккалфак дигәндә, Аккалфак бит ул тәрбия, гаиләләрдән ничек татар телен, гореф-гадәтләрне киридән яңарту, аларны без үзебез үз балаларыбызга, аныкларыбызга биреп калдыру турында эшлибез. Ә менә без Кадирә Рәисованың күп дискларын алдык. Анда балаларны тәрбиялә 3 яшьтән алып 6-7 яшькә микән аларны без бөтенесен тараттык үзебезнең Тәтиш җирлегендә яшәүче халыкка. Анда бит инде тәрбия. Менә без әле үзебез дә белеп бетермәдек. Балаларны тугач исем кушу, исем бирү. Без бит аларны әле аңлап та бетермәдек. Шуңа күрә безнең Аккалфакта татар семьясын, балаларны ничек тәрбияләп бөтенесе яктыртылган. Шуңа күрә мин үзем шат Аккалфакта булуыма. Рәхмәт. Миңа бик күп җирләрдә, бик күп урыннарда булырга туры килә. Билгеле инде, бөтен дөнья татар конгрессы каршында эшләп килүче Аккалфак татар хатын-кызлар иҗтимагый оешмасында эшләгәнлектән бик күп хатын-кызлар белән очрашырга туры килә. Хатын-кызлар белән очрашкан вакытта фикерләшәбез, уйлашабыз, киңәшәбез һәм шул ук вакытта балалар тәрбияләүдә үзебезнең гомергә җыелып килгән татар халкының милли гореф-гадәтләренең, йолаларының югалып баруын күзәтергә туры килә. Татар халкында элек-электән нәсел нисбәтеңне кайгырту, сәламәт буын калдыру өчен үзеңә тиң ярның 7 буын тикшереп, никахлашып парлашу гадәти күренеш булган. Яшь киленнең балага узуына бәйле халкыбызның бик күп үзенчәлекле йолалары, ышанулары да бар. Ислам буенча хатын-кыз, ир һәм хатын-кызда чагылыш тапкан кешелек җанының яртысы. Ул кешелекне тудыра һәм формалаштыра. Һәм ул кеше бала чагын үткәрә торган торакның сакчысы. Аңа галәмнең иң кыйммәтле элементы кеше турында кайгырту, аны тәрбияләү эше тапшырылган. Шуңа күрә Аллаһы Тәгалә Коръәндә күп мәртәбә хатын-кыз турында искә ала. Хатыннар, бәхәсләшүче, Нур, Талак сүрәләре һәм Коръән битләрендәге күп кенә аятлар барысы да хатын-кыз турында. Мөхәммәд пәйгамбәрнең хәдисендә хатын-кыз иренең өендә көтүче һәм ул үзенең көтүе өчен җавап бирәчәк диелә. Яшьләргә иң беренче теләкләрем шул, нинди генә милләт кешесе булмасын, ул беренчедән үзенең туган телен белергә тиеш, өйрәнергә тиеш һәм аны сакларга тиеш. Туган телне саклау әлбәттә башына гаиләдән, балалар бакчасында, мәктәптә һәм инде яңа тормыш яшәр кырып җибәргәчтән, әгәр үз милләтеннән табалар икән үзләрен тиңнәрен, менә бу вакытта кичкенәдән өйрәнгән туган телләре аларның сакланып калачак. Һәм яшьләргә дә әйтер идем, әлбәттә мәхәббәт кирәк, ярату кирәк, бер-береңне аңлый белергә кирәк. Менә шуңа күрә дә кичкенәдән үз теленне яратып үскән яшь кеше, ул үсә-үсә шул фикерләү, гореф-гадәт
гадәтләрне, милли йолаларны саклап калу өчен һәм гаиләдә чын татар баласын тәрбияләү өчен үз милләтеңнән үзеңнең яраткан кешене табырга кирәк. Чөнки үз милләтеңнән алган очракта гына сезнең фикерләрегез уртак була, теләкләрегез уртак була. Һәм семья кыргачтан иң беренче шатлыклы вакыйгаң дөньяга бала туа. Бала тугач исем кушу башлана. Әлбәттә, сез бер милләт кешесе икән, ул очракта сезнең бернинди кыенлыклар да булмый. Һәм инде безнең без бүген изге булган җирендә һәм шушы җирдә без бит телне генә түгел, без дин белән бергә янәшә барабыз. Динебезне сакларга тиеш. Һәм инде иң беренче шушы йолаларны саклап бала тугачын да дин ягыннан без үзебезнең мөселман исемен биреп, ул баланы без татар телен өйрәтеп, без баланы киләчәктә шул тәртиптә үстерергә тиеш. Һәм инде яшьләр яратыгыз, көчле булыгыз, үзебезнең милләтне саклагыз. Нинди генә милләт кешесе булган, һәр кеше үз телен яратырга тиеш. Менә шуңа күрә яшьләр кайвакта югалып калалар, кайвакта фикерләре югалып китә. Әмма гаиләдә әти-әни дөрес юнәлеш биргән икән, телне саклау буенча, тәрбия буенча дөрес юнәлеш биргән икән, ул очракта бу яшьләр иң бәхетле гаиләләр булып, үз телләрен саклап, менә дигән татар гаиләсен тәрбияләр дип ышанып калам.